Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. 23 декабрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова тапшырубызның җат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүгенге тапшыруда без сезнең игътибарга каһәрләнгән язмыш Ишбубый дип исемләнгән фильм карарга тәкъдим итәбез. Исеменнән аңлашылганча, бу фильм күренекле мәгърифәтче, дин эшлеклесе, мөселман дөньясында хатын-кызлардан берничә казыя Мөхлисә Бубый турында булыр. Фильмның авторы тележурналист Фәннур Хәсәнов Бубыйлар нәселен өйрәнүче фән эшлеклеләре белән бергәлектә бай материал туплады. Нәкъ менә бүген, 23 декабрь көнне 1937 елда Мөхлисә Бубыйны Башкортстанның контрреволюцион милләтчеләр оешмасында катнашуда гаепле дип танып, хөкем итәләр һәм атып үтерәләр. Әлеге фильм аның якты истәлегенә багышлана. Халкым өчен дип бар булган көчен, сәләтен һәм малын сарыф иткән шәхесләребез шөкер аз түгел. Ләкин без шулар янәшәсендә гомерләрен дә корбан иткән бөек затларыбыз барлыгын онытмыйча, аларның каһарманлыкларын әледән-әле искәртеп, хәтердә яңартып торырга бурычлы икәнлегебезне дә онытмасак иде. Бүген сүзебез шундый фидакарь затлардан саналучы 3 туган Бубыйлар турында. Татар халкының мәгърифәтендә зур урын биләп торган Ишбубый мәдрәсәсе 1781 елда ачыла. Быел Ишбубый мәдрәсәсе оешуга 240 ел. Бу республикада иң борынгы уку йортларынан берсе. Хәтта Казан дәүләт университеты үзенең оешу елы белән аннан берничә елга яшәк булып тора. Аның җитәкчеләре Бубыйлар, фамилиялары Бубыйлар дип, ягъни алар үзләренең документларында биргән шәһадәтнамәләрендә Бубыйлар дип куелганнар. Фактик яктан аларның фамилиясе Нигъмәтуллиннар, ләкин ул чорда инде күп кенә күренекле кешеләр үзләре кайда яшәгән шул тәхәллүсне псевдонимны алганнар. Алар Бубыйлар дип тарихка кереп калганнар. Алар авылда, баш шәһәрләрдә Уфа, Оренбург, Казан тигезлегендә мәдрәсә оештырылганнар. Һәм аларның кайбер күрсәткечләре буенча алар инде алда торганнар, хәтта шәһәр, баш шәһәр мәдрәсәләреннән дә. Атаклы Бубый мәдрәсәсе дигәндә без әлбәттә иң беренче Габделгаләм хәзрәт Нигъмәтуллин салган нигезне әйтергә тиешбездер. Чөнки ул 3 зур шәхесне безнең татар мәдәнияте тарихына тәрбияләп биргән кеше. Аның уллары Габдулла белән Гобайдулла Төркиядә белем алып, күпмедер күләмдә гарәп илләрендә белем истәп кайтканнан соң, Россиядә иң беренче дөньяви зур университетлар тибындагы уку йорты ачарга булалар. Ләкин бу уку йорты иң беренче хатын-кызлар мәдрәсәсе буларак ачыла 1901 елда. Һәм әлеге мәдрәсәдә ачылган көннән алып дөньяви белемнәр бирелә башлый. 1903 елына инде ир-егетләрне җыеп мәдрәсә ачылгач, озакта үтми әлеге мәдрәсәнең даны татарлар яшәгән бөтен җирләргә тарала. Себердән, Урта Азиядан, хәтта чит илләрдән шушы мәдрәсәгә укытырга һәм укырга кешеләр килә башлыйлар. Чөнки аларны берләштерүче, илһамландыручы Габдулла һәм Гобайдулла Бубыйлар, алар акыл ияләре, алар галимнәр, алар гаять зур белемле, киң карашлы кешеләр булалар. Габдулла Бубый фәлсәфә һәм математиканы бик ярата. Менә истәлекләргә караганда, ул төннәр буе үзенең бүлмәсендә математикадан мәсьәләләр шишеп утырган диләр. Һәм ул үзенең милләтен дә менә шушы дөньяви фәннәр ярдәмендә, фәлсәфә һәм математика ярдәмендә үстерергә, үзгәртергә тели.
Диссертация язганда да менә шул Габдулла бабайның кулъязмаларын укыганда, хатларын укыганда, шулай гел уйланадыр, менә ничек итеп үзләренең алар балаларын тәрбияләгәннәр. Менә ул аның берничә баласы булган инде, егетләрдә булган, ләкин нишләптер Галия исемле кызына үзенең мәдрәсәсен калдырырга теләгән. Галиягә язган хатында Гылҗада булган чакта яза: "Син ди укырга тиеш. Нинди генә авырлыклар туры килсә, чыкса да укырга тиеш. Ул гыйлемнәр сиңа кирәк буламы, юкмы киләчәктә? Ләкин киләчәктә милләтеңә хезмәт итәр өчен сиңа гыйлемнәр кирәк, укырга кирәк" дип. Алар үзләренең балаларын кичкенәдән үзләре милләтләренә хезмәт итәр өчен дип тәрбияләгәннәр. Бубиларның мәктәп мәдрәсәләрендә балаларга белем тәрбия бирү белән бергә рус теле, рус әдәбияты, чит телләр укытыла һәм математика, алгебра, география, физика, химия кебек фәннәрдән ул заман фәне югарылыгындагы иң яхшы белемнәр бирелә. Шулай итеп, Буби мәдрәсәсе ул татар мәгарифе тарихында иң алдынгы уку йорты буларак хуплауга һәм мактауга лаек. Мәктәп биргән укытып кына түгел, биргән шаһадәттәме, хәзергечә әйтсәк аттестат. Бу хәзерге заман аттестатларыннан аермалы буларак бер генә нәрсәгә дә хәтта игътибар итәргә мөмкин. Анда бар фотография, ул чорда шулай бит кем икәнен, каян икәнен, һәм аскыр эшләйне, Габдулла бабай, Габайдулла бабай, мәдрәсәнең җитәкчеләре кул куйган документлар бездә сакланалар. Биргән белемен куллана алганнар алар Татарстанда, якын тирә төбәкләрдә, Россиядә һәм чит илдә дә. Һәм чит илләрдә булган вакытта, әйтик, бу шәкерте барса, әйтик, Төркиягә, кайда укып чыктың? Бу да яхшы символда эшләрлек дәрәҗәдә кеше дип аны бәяли алганнар. Моннан тыш, булар үзләре китаплар язганнар. Мәдрәсә шәкертләре арасында таратканнар һәм укытканнар. Бу мәдрәсәсе үзенең кызлар укытуы белән данлыклы. Рәйханә танылган Буби мәдрәсәсендә укуын 1908 елдан башлап мәктәбебезнең ябылуына кадәр укыган. Әни заманында сөйләгән иде. Анда укыткан вакытны анда бер дин генә укытылмаган, анда төрле телләр укытылган, араб телләре, төрек телләре. Мәдрәсә беткәннән соң да әнием адәп Мөхлисә Буби белән илемдә булганнар, алар хатлар язышканнар. Бераздан соң аннан соң Янапарда кызлар мәктәбе ачыла. Анда әнине чакырталар, анда муаллимә булырга да. Анда әни ничә еллар кызларны укытып, бик яхшы укытып, аны үткәргән. Мөхлисә бабай кем соң ул? Мөхлисә бабай ислам дөньясында бүгенге көнгә кадәр бердән-бер булып калган казыя. 1917-37 еллар дәвамында, 20 ел дәвамында Русия мөселманнарының диния нәзарәтенең идарә башлыгы, шәригать кануннарын тирән белгән хөкемдар. Мөхтәрәм, исемнәре дөньяга мәгълүм Галимҗан Баруди, Ризаэддин Фәхретдин кебек атаклы дин эшлекләре җитәкчелегендә ул Русия мөселманнарының дини нәзариятендә гаилә эшләре бүлеген җитәкли башлый. Һәм 20 ел дәвамында ул гаилә эшләрен җайлау, яисә хатын-кызлар арасында аңлату, агарту эшләре алып бара. Аны тырыш, гадел хөкемдар дип беләләр. Шулай ук Россиянең төрле почмакларыннан аның янына, шушы казыя янына килә торган булалар. Мөхлисә бабай 3-4 яшеннән үк укырга, язарга өйрәнә һәм гарәп-фарсы телләрендә тиз үзләштерә. Шул сәбәплемедер ул төрки-татар әдәбиятына, шәрик классикасына тартыла. Мөселман хатын-кызлар дәрел мәгълүматында кызларга билем бирү белән бер рәттән аларны тормышка да әзерләгәннәр. Мөхлисә бабайның фикере мондый була. Хатын-кыз
үзенең тормышында үзенең хуҗалыгын үзе алып бара белергә тиеш. Кул эшләренә өйрәнергә тиеш. Дөньяда төрле хәлләр була. Үлеп китәргә мөмкин ире, ялгыз калырга мөмкин, балаларын үстергә кирәк. Шул ул алган һөнәре белән тормышта көн күрергә, өйрәнергә тиеш. Шунлыктан кызларга күпләп сәрпинкә, бәрхет кебек материаллар алып кайтып бирәләр. Алар алтын белән, көмеш белән, инҗи мәрҗәннәр белән шигәргә өйрәнәләр. 1905-7 еллар инкыйлабы Бубыйлар мәктәбе дәврендә фаҗигаләр башланган дәвр ул. 1911 елны мәгълүм булганча 30 гыйнвар төнендә Бубыйлар мәктәбе тармар ителә башлый. Бүлеп яратты спектакль ул минем Мөхлисә Бовий турындагы пьесага нигездән куелды. Мин шушындай рухи яктан нык сыгылмый торган татар хатын-кызының образын бирергә теләдем. Соңгы сулышына кадәр нык торып, бер көнне сатмыйча атырга хөкем ителгән. Милләт хадимәсе булырга телим, мин милләтемә хезмәт итәргә телим. Каян мондый фикерләр аңарда, каян мондый фидакарлык? Һәм алар инде Совет чорында да, бик авыр заманнарда да үзләренең иманнарына тугры калып, безнең милләткә мәгърифәт нурайлашканнар. Бик әйбәт. Киенегез, киттек. Ни өчен? Нинди гаебебез өчен сез безне булай мыскыл итәсез? Сез Россия дошманнары. По исламизм афинын таратасыз. Вахабитлар, шул азмыни. Шулай. Туктагыз әле. Башыма гарантия. Туктагыз әле, без бит дәүләткә каршы түгел. Без татар балаларының билимле булып үсүен телибез. Сез бердәм Россия гражданнарының иминлегенә яңгыз. Шуңа күрә сезгә оптимизация тиеш. Димәк, сезнеңчә татар балалары Россия гражданнары түгел. Мин бит алай димәдем. Әгәр татар балаларының урысча, французча өйрәнүе Россиянең иминлегенә яңгый икән, Сурманчаны бөтенләй ташларга кирәк. 1911 елның 29 гыйнварында Бубый мәдрәсәсенә тентү ясау өчен отряд җибәрелә. 30-на каршы төндә мәдрәсә ишек алдына атка атланган йөзләп кылычлы стражник килеп керә. Һәр мөгаллимне үз бүлмәсенә биклиләр, сак астына алалар һәм тентү башлана. Тентү 3 тәүлек дәвам итә. Бубый вакыйгасы уңае белән төрмәләр тула. Тарихчы Риза Фәхретдиннең 2 йөк аты кулъязма материаллары тентү вакытында алып китеп юкка чыгарыла. Бубыйларның бай китапханәсе утта яндырыла. Ни кызганыч, кызлар мәдрәсәсе танылу алган дәврдә менә шушы татар милли мәктәпләренә каршы сәясәт башлана. Һәм юк бар сәбәпләр аркасында юк сәбәпне бар итеп дөресрәгә. Алар өстеннән донослар языла башлый һәм 11 елны 3 көн эчендә шушы яңа мәгариф учагын, яңа төр мәгариф учагын тармар итәләр. Шулай итеп, патша хөкүмәтенең татар мәгарифе дип җан аткан бубыйларга каршы оештырылган карагыручылыкны Советлар хакимияте уңышлы тәмамлый. Алай гына да түгел, юкка чыгарылган, онытылырга дучар ителгән Иш-Бубый мәдрәсәсе турында 20 гасырның 70 елларында искә алырга җөрьәт иткән язучы Мөхәммәд Мәхдиевнең дә язмышын боза Совет системасы. Бубый мәдрәсәсе эшли башлау белән татар матбугатында, татар язучылары, галимнәре, фикерьяләре арасында аны хуплаган, әлеге мәдрәсәнең тәҗрибәсен гомумән татар дөньясына таратырга теләгән бик күп мәкаләләр басыла. Кызганычка каршы 1910 елда 11 елда менә шушы мәдрәсәдә тентүләр башлангач, әлеге мәдрәсәне ябу процессы башлангач та, аны яклап бик күп язучылар була. Шуңа күрә Бубый мәдрәсәсе темасы ул 20 йөз башы матбугатында иң күп телгә алынган, иң күп тикшерелгән, иң күп бәяләнгән темаларның берсе дип карый алабыз без. Кызганычка каршы 30 еллардан соң бу тема ябыла.
Һәм озак еллар буе бу темага кагылучы булмый. Инде Буби мәдрәсәсе тарихында, совет идеологиясе тәэсирендә, гомумән татар мәгарифе, татар мәктәп мәдрәсәләренең тарихында ниндидер бер караңгылык оясы, схоластика оясы буларак бәяләнә башлый. Һәм менә шушы заманда 60-нчы елларның ахырында, 66-67-нче елларда Мөхәммәд Мәхдиев бу темага керешеп китә. Бу чорда әле татар мәктәп мәдрәсәләрен өйрәнүче бер галим дә юк. Ул бу юнәлештә беренче. Буби темасы безнең гаиләдә инде гел яшәп торган темаларның берсе. Чөнки әтинең язмышының күп сәхифәләрен шушы Буби темасы хәл иткән заманында. Альда Хазиевна Махмутова һәм минем әти Мәхдиев 60-нчы еллар уртасында беренчеләрдән булып, Бубилар мәдрәсәсе турында һәм бу хәрәкәт турында язып чыганы. Аның мәкаләсендә бик күп жандармерия материаллары кулланылган һәм вакытлы матбугат материаллары бик күп бирелгән. Некоторые материалы по истории Бабинской школы дигән киеренке рәвештә ясалган доклад һәм үз колы белән сызылган җирләре бар. Шәхесләрнең фамилиясын атап, үзенең оппонентларын фамилияларын сызып барган, күрәсең сөйләшү шундый киеренке барган, фамилиясын атамау дөресрәк булгандыр, чөнки мәкаләне бастырырга кирәк. Бер кеше дә якламаган, бастырырга димәгәннәр тарихчылар. Ашы тәҗрибәсендә бер главасы битен каһәрләнгән хәрәкәт, каһәрләнгән тема дип аталып, шушы Бубиларның хәрәкәтен Советлар Союзы чорында инде пан-исламистик, пан-тюркизм дип кенә кабул итү. Теге мәгърифәтчелектә күрү юк, рус культурасына якынаю теләге барлыгы турында да сүз юк, бер нәрсә дә юк. Гел каралык. Әти шушының белән янган, каһәрләнгән язмышы күрәсең Бубига гына да түгел. Бик зур бер безнең әдәбиятыбызның тарихының бер чорына бәйле ул каһәр төшү. Казан утлары журналында 69-нчы елда Буби мәдрәсәсе турында материалның басылып чыгуы, гәрчә ул материал шактый изгәләнгән булса да, хәтта ул күпмедер күләмдә кыскартылган булса да, ул инде татар дөньясы өчен, татар тарихи мәдәни мирасын кайтару өчен гаять зур әһәмияткә ия була. Һәм моны чыгарган Казан утлары редколлегиясе да, аны яклап чыккан фикер ияләре дә әлбәттә гражданлык батырлыгы күрсәтәләр. Күп нахак сүзләр ишеткән, гаделсезлекләр белән очрашкан язучы бер мәкаләсендә булай дип әйткән. Килер бер көн. Әгәрҗәдә һәм Ишбубыйда Габдулла, Гобәйдулла һәм Мөхлисә бубыйларга мәрмәрдән һәйкәл куярлар әле. Вакыт, күренекле галим, яраткан язучыбыз фән эшлеклесе әйткән сүзләрнең дөрестлеген раслый. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.